Әдәбиятка мөхәббәт көчле иде. Көненә бер китап уку минем өчен норма ди героебыз. Нәкъ менә шул әдәбият аның тормышын хәл итә. Китап аның юлдашына әйләнә. Аңа иҗат серләрен ача. Сүзебез салкын акыл белән эш итүче, хисләр дөньясын үз итүче прозаик Казан утлары журналының баш мөхәррире Рөстәм Галиуллин хакында. Рөстәм Госман улы Галиуллин 1987 елның 26 ноябрендә Арча районы Наласа авылында туа. 2009 елда Казан дәүләт университетын тәмамлый. 2008-2010 елларда Шәһри Казан газетасында корреспондент, мөхәррир, бүлек мөхәррире булып эшли. 2009-2012 елларда аспирантурада укый, филология фәннәре кандидаты. 2010-2011 елларда Казан утлары журналының проза һәм публицистика бүлеге мөхәррире. 2011-2014 елларда Идел журналының баш мөхәррире. 2015-2018 елларда Татарстан фәннәр академиясенең Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының өлкән фәнни хезмәткәре, гыйльми сәркатибе. 2018 елдан Казан утлары журналының баш мөхәррире вазифасын башкара. Бәллүр каләм иясе, Муса Җәлил исемендәге премия лауреаты. Рөстәм Галиуллинның бала чагы Наласа авылында гөрләп үтә. Наласаның искиткеч гүзәл табигаты куенында тәрбияләнә ул. Күлләре, тау битләре, алмагач бакчалары, җәйрәп яткан кырлары кемне генә битараф калдыра алыр иде икән. Авылның йөзе ул курчак кебек тезелеп киткән йортлар. Шул гүзәллекне тудыра алган кешеләре белән дә бай бит ул авыл. Рөстәм Галиуллин әнә шундый самими, эчкерсез, акыллы, оста авылдашлары тәрбиясендә чыныга. Шуңа да Наласаның һәр урыны, һәр почмагы, һәр кешесе кадерле аңа. Безнең Наласа авылы искиткеч матур җирдә урнашкан. Аның табигаты шул хәтле матур һәм аның авылының бөтен тирә-ягын күлләр чорнап алган. Алар да гадәти генә күлләр түгел, һәр кайсында мул балыклы һәм һәр кайсында без су куйна идек. Минем балачагым шушы күлдә үтте. Әле менә бу күл ул элек балачакта бигрәк тә зур булып күренә иде инде. Хәзер инде теге икенчерәк инде диңгезләрне, океаннарны күргәч башкачарак күз алыйсың. Әмма дә ләкин шушы күл иң кадерлесе, иң якты хатирәле булып кала. Әле егетләрнең үзенә күрә бер шундый кагыйдәсе дә бар иде. Шушы күлне изеп чыгарган малай ул инде егеткә әверелә. Менә мин дә шушы күлне кичкенә вакытта изеп чыккач, үземне инде бер башка үсеп киткәндәй хис иткән идем. Наласа аның өчен аерым бер дөнья. Шуның кадәр гашыйк булырга кирәк бит туган җиреңә. Бары тик язучыларга гына хас ярату белән истә калган аның балачак авылы. Шуңа да ул ялкынланып, тәмләп тасвирлый аның табигатын. Бала күңеле сизгер, ул алдый белмәс. Шул сабый йөрәгендә урын алган хатирәләр яңара бүген. Менә бу Урас күлендә без су кыйнап үстек, Ибрай күлендә исә балык тота торган идек. Артта андан нарагай һәм Карагай, нарат агачларыннан торган намаз елга дип атала. Имештер анда безнең бабайлар әле дин тыелган вакытта намаз укыганнар. Ул вакытларны хәзер сагынам. Сагынырлык, искә алырлык вакыйгалар булгач та рәхәт. Сагынып көтүче кешеләрең булуда бәхет бит әле ул. Биредә аңа гомер бүләк итүчеләр яши. Алар гына да түгел, тәрбия һәм белем бирүчеләр дә. Әтисе Госман математика укытса, әнисе Нурсия ханым туган телдән белем бирә аңа. Димәк, Рөстәм укытучылар гаиләсеннән. Хаманың начар укырга хакы юк. Шуңгы юл тик тормас менән. 1 минутта тик тора белмидер юл. Ну тәртипсез түгел ие. 6 яшендә мәктәпкә керде. Мәктәпкә кергән вакытта ул укый яза беләдер инде. Апалары янында утырып, үзе өйрәнде ул аны. Рәхәтләнеп яшьләенче газетларын укыйдыр юл, ялкын журналларын. Мәктәптән кайтышка ашарга утырмый, идәнгә сузылып ята да, Комсомольский правданың 4-нче битендә футболистлар турында язылган әйберләрне кисеп алып, шуларны альбомларга итеп ябыштырып йөри. Математиканы яхшы белә ул. 1-2 институтның экономик факультетын сайлап алып, өстәмә әдәбиятлар алып, шөгыльләндек инде үзем белән. Шөгыльләнү ничек була? Задание үземчә бирәм дә инде, ул икенче бүлмәгә кереп китә. Biz Nursiya белән ишек ярыгыннан карап җөрибез, ничә икән бу дип. 30-40 минут эчендә мин әйберләрне шәүтерә дә, карасак тагын китапка ябышып, китап укып ята бүлмәдә. Ирина Илдусовна һәр йортның үзенчәлеген ачып бирде. Һәр йортта татарларга, мөселманга хас символларны күрсәтте, әллә нинди тарихларга кереп китте. Бер мәлне мин үзем дә
Моңарчы гап-гадәти дип йөргән авыл иләренә әкият сарайлары сыман карый башлады. Тәрәзә йөзекләре өстенә кыш рәсеме төшерү борынгыдан килә икән. Кыш ул татарлар аңына борынгыдан кояш һәм яктылык символы буларак сеңгән ди. Безнең авылда күгәрчен рәсемнәре генә бар дип йөри иде. Ирина Ильдусовна ак кышын да, үрдәген дә, сандугачын да, карлыгачын да күрсәтте. Әле буларның һәммәсенең дә мәгънәсе бар икән. Пар ак кыш ир белән хатынга тигез мәхәббәт, тугрылык, дус тату тормыш тели имеш. Шиәленең һәр йортында диярлек туктап, фотога төшереп, хуҗалары белән сөйләшә-сөйләшә, төшке аш вакыты да җитте. Миндә ике хис керәшә иде. Бер яктан Шиәле иләренең гади генә булмавы, һәр йортның гаҗәеп мәгънәгә ия икәнлеген белүдән горурлык кичерсәм, булар турында беренче ишетүем шактый ук хурландыра иде. Рөстәм Галиуллинның әнисе Нурсия ханым яшь каләмнәр түгәрәген алып бара. Рөстәм хикәяләр язып алып килә, туган көннәргә, бәйрәмнәргә шигырьләр дә язгалый. Шулай итеп, математиканы яратып, әдәбиятны үз итеп үсә Рөстәм. Бу минем мәктәп аеруча миңа бик якын, тормышымда, гомеремдә дип әйтергә кирәк, чөнки монда минем 10 елым узды. Иң бәхетле еллар дип әйтергә мөмкин. Балачакның мәктәп һәр вакыт кайнап яшәде безнең. Бигрәк тә безнең Наласа мәктәбе ул районда, хәтта республикада, хәтта инде Россия чемпионнары да бар. Спорт буенча бик кеше бигрәк тә татар көрәше буенча. Татарча көрәш безнең Наласа авылында кулына сөлге тотмаган егет юктыр. Мин үзем дә менә шушы көрәш түгәрәгенә йөреп, ярышларда катнашып үттем. Сәгать ярымга сузылган көрәш ике батырның тәмам хәлләрен алды. Алар гөрселдәп җиргә аудылар. Мәйдандагы яшел җирәмнән кара җир генә калды. Әхәт кабат Минҗан батырны исенә төшерде. Аңа канат куйган, данлы киләчәгенә ышанган батырны. Ул чактагы көрәшне үз күзләре белән күргән авылдашлары ничек горурланганнар иде аның белән. Басу капкасыннан Наласа киен җырлап, күкрәк киереп кайтып кергәннәр иде. Бу хәбәр авылның һәр йортын йөреп чыгып, уртак шатлыкка әйләнде. Безнең авылда данлыклы батыр үсеп килә. Бүген дә аның белән шактый авылдашлары килде. Әнә, мәйдан кырыенда көч биреп торалар. Ул шулар каршында җиңелсенме? Хурлыгы ни тора? Әхәт тешен кысып, ике кат итеп кушып бәйләнгән 4нче сөлгене тотты. Соңгы кешенә тырышып-тырмашып, көндәшен күтәреп тә алды, баш аркылы тәгәрәтеп тә җибәрде. Астраумов тәгәрәп барып, йөзтүбән капланды. Бер мәлгә тынып калган мәйдан өстендә гүя күк күкрәде. 1 сәгатьтә 45 минут көрәштеләр, дип хәбәр итте баягы тавыш. Батыр, Әхәт батыр дип туктаусыз кабатлады мәйдан. Менә бу сезнең якташыгыз, авылдашыгыз Галиуллин Рөстәм абыйгыз шушы була. Инде мин мактап сөйләтергән укучылар. Ул безнең шушы класста укыды. 1нче класска килгәндә укырганна Фидан шикелле кечкенә генә җигет иде. Бик хәрәкәтчән. Класста әле буе буенча гына кечкенә түгел, яше буенча да 7 яшь тулганчы инде ул 1нче класска иптәшләреннән калмыйча укырга кергән иде. Менә хәзер ул бүгенге көндә безнең инде зур язучы булды һәм Казан утлары журналының баш мөхәррире булып эшли. Бик тырыш, бик яхшы егет иде ул безнең. Университетта укыган вакытта кызыл дипломга тәмамлады укучылар. Менә сездә Рөстәм абыйгыз шикелле тырышып укысагыз, шундый зур, әйбәт, яхшы кеше булырсыз. Шул тырышлыкның нәтиҗәсен укытучылар да югары бәялиләр. Алар татар теле һәм әдәбияты кабинетына Рөстәм Галиуллин исемен тапшыралар. Бу бүлмәгә кергән һәр укучы Рөстәм абыйлары кебек телне, әдәбиятны яратсын. Авыл халкының горурлыгы булырлык итеп Рөстәм абыйлар үрнәгендә тәрбияләнсеннәр дип тырышалар. Ә балага мәктәпкә мәхәббәтне укытучы сала. Йомшаган, нишнәсендә теш. Айрат, киләле, ярдәмең кирәк. Ни булды? Менә йомшаган агач башына менеп китте дә, төшә алмый. Нишләргә син миңа хәзер?
син? Хәзер. Мен şimdi барып төшерәм. Бышылма, дуратуда тидерәмен аңа. Атырма бик сиңа. Айрат, атма инде. Нимә дәсен бит минем шагымны? Атам дигәч атам. Айрат, агач башына үрмәләп кенә йомшагымны алып төшеп бир инде. Зинһар. Юк, бүген ишен күчертмәдең әле. Шуның аркасында тагын 2 алдым киттем мин. Айрат, тукта инде, тукта. Йомшагымны алып төшеп бирсәң, һәр көнне ишен күчертер иде. Я инде, Айрат. Күчертәм дисең алайса. Әйе, менәсеңме? Ярар, караны. Әгәр иртәгә алгебрадан дәфтәрне бирмәсәң, Бирәм инде, бирәм. Әпәси каясың? Әниләр көнен бакчага йөрүче балалар бик көтеп алдылар һәм әниләренә концерт номерлары әзерләделәр. Аеруча 5 яшьлек тиктормас Шук Рөстәм бик шат иде. Ник дисәң, ул хорда җырлаячак. Кая барма, безнең ташмыш белән әйдәләр Рөстәм хорда җырлап карале. Ура, мин хорда җырлыйм. Баянчы Нәфисә апалары аккорд бирде дә уйный башлады. Рөстәм аеруча нык тырышты һәм әнием ишетсен дип бар көченә җырлады. Кояш көлә, мин елмаям, 8-нче март бүген. Бүген әниләр бәйрәме, шуңа күңелем шат минем. Бәйрәм бүген, бәйрәм диеп, бар дөнья көлеп торсын. Әни бәйрәме икәнен әти дә белеп торсын. Әти дә көлеп торсын. Каралы, кем баласы сынанда бар кешене апара, үзе башкалардан берничә сүзгә алда бара, дип әйткәч, аның Рөстәм икәнен таныды ул. Әни, күрдеңме? Мин беренче җырлап бетердем. Зөлфия апа ни көләргә, ни мактарга белми аптырап калды. Менә шулай ел ахыры җитүгә Рөстәм абыйлары мәктәпкә кереп хәл-әхвәл белешеп чыга. Мәктәп тормышының эшчәнлеген төбеннән үк белгәч, укытучы һөнәренә хөрмәте чиксез. Ә үзе тырышып укыгач, укуның тәмен белгәч, үзе кебек укучыларга игътибар йөзеннән премия булдырган ул. Бүген бездә кунакта безнең авылдашыбыз, язучы, Казан утлары журналының редакторы Рөстәм абыйгыз Галиуллин. Рөстәм абыйгыз Галиуллин белгәнегезчә 2017 елдан бирле безнең мәктәп укучыларына, актив укучыларга үзенең премиясын тапшыра. Менә быел да үзенең премиясын тапшырырга дип безнең Наласа урта мәктәбенә кайтты. Сүзне Рөстәм абыйгызга бирик. Иң актив егетләрне, кызларны безнең Наласа урта мәктәбенең данын тараткан, спорт ягыннан булсын, әдәбият ягыннан булсын, башка мәдәният чаралары ягыннан булсын, данны тараткан актив балаларны тәбриклибез. Алга таба да сезнең шундый уңышларга ирешүегезне теләп калам. Готовы?
Наласа авылының күркәм мәчете. Ул авылның уртасында урнашкан. Авылга кайсы гына яктан килеп керсәң дә, мәчеткә кагылып узасың. Рөстәм өчен аеруча якын йорт ул. Безнең бабайлар нигездә мулла булганнар, 1700 елларда Казаннан күчеп кайтканнар. Бу авылда мәчет минем өчен бик кадерле. Минем Мифтах бабам шушы мәчетнең беренче имамы булды. Гомумән алганда бабайның язмышы бик гыйбрәтле. Мин инде үземнең язучылык сәясәтен аннан да күрәм, шулай дип әйтәләр, чөнки ул 19 яшендә мәктәп директоры, тарихчы булган. Инде сугышның беренче көннәрендә үк әсирлеккә эләгеп, ул газапларны кичеп, инде әйләнеп кайткан. Һәм аның менә тормышы да минем әле киләчәктә әсәрләремдә чагылыш табар дип уйлыйм. Улым Таҗетдин. Бу хатны син әйткәнемчә йыртып атсаң дөресрәк булыр. Әмма түбәндә язылган юлларны бер кашанда онытма. Бу минем сиңа соңгы васыятым. Беренчесе, зәй буеннан, киндек канун тамган җирдән ерак китмә. Шул якларда яшә, балалар укыт, халыкка хезмәт ит. Икенчесе, мин вафат булгач Шолпыга кайт. Нугайбәк абыеңны эзләп тап. Хаҗ сәфәрендә безнең яклардан бер мөселман белән күрештем. Ул миңа аның исәнлеген, Шолпыда яшәвен хәбәр итте. Аңа минем үтенечемне ирештер. Ул сиңа Шолпыдамы, әллә якын тирәдәге берәр авылдамы урнашырга ярдәм итсен. Өченчесе, көрәшне дәвам итәргә кирәк. Мин үз антымны үти алмадым. Хаҗда авырып, көчемне тәмам җуйдым. Туган якка кайтып җитү насип булмас инде. Минем әлеге антымны син үтәргә тиешсең. Нугайбәк абыең белән дә киңәш, әмма акыл белән эш ит. Синең гомереңдә Ходай насип итеп тагын бер күтәрелеш була калса, ул фәкать безнең халыкның азатлык өчен көрәше булырга тиеш. Ә син халыкның күренекле дин әһеле, галиме буларак шушы хәрәкәтнең башында торырга тиешсең. Ата-бабаларыбыз рухын санлап яшә. Аларның йөзенә кызыллык китермә. Ходайдан узып эш итмә. Әлеге көрәштә сиңа җиңеп чыгу насип булмаса, акыллы уллар калдырып, әлеге васыятымны алырга тапшыр. Ла илаха илляллах. Бәхил бул, улым. Рөстәм Галиуллинны без прозаик кына түгел, драматург буларак та беләбез. Аның беренче драма әсәре язылуына авылдашлары сәбәпче. Алар сорауы буенча Хикмәтле туган көн дигән пьеса туа. Гомумән авыл бит ул үзе бер аны инде миңа кадәрге язучылар да әйткән, үзе ул бер тәрбияви учак. Мин кичкенәдән бабайларга ярып үстем. Нигәдер минем иң якын дусларым да бабайлар, өлкәннәр иде. Мин аларны тыңларга ятайдым, үземнең бабайны да, башкасын да. Һәм минем кичкенә вакытында әле фронтовик бабайлар исән иде. Мин аларны менә тик кенә утырганнарын хәтерләмим. Алар тик кенә утырганда да казбәпкәсе саклыйлар. Казбәпкә сакланда инде ниндидер нәрсәдер төзәтәләр. Саякларын булса да, яңа таяк булса да юнып эшлиләр инде. Һәм аларның белән сөйләшү үзе бер мәктәп иде. Шуннан да менә нәкъ менә шундый бабайлар җитми кебек безнең җәмгыятьтә шушы яңа буынны тәрбияли торган. Шундый бабайның, авылдашның берсе, Рөстәмнең дусты, Рөстәмнең күп кенә әсәрләренең герое, аны тарих белән элемтәдә тотучы Рәдиф абыйсы. Алар шулай капка төбендә очрашып озак кына гәпләшеп утырырга яраталар. Әнә шул сөйләшүләр үзеннән-үзе әсәрләргә кереп уялый. Айдар Җаббаров сәхнәләштергән Хушаулым спектакленең бер күренеше нәкъ менә Рәдиф абый сөйләгәннәрдән чыгып, аның белән бәйле булган вакыйгага нигезләнеп куелган. Рәдифнең күз яшьләре битеннән агып төшәдә. Ул каса күрнәргә китереп ашылган авызына тора. Күп елаудан күзләре кызарган. Ул ага тавышлары чыгара. Yine kalay günler. Bana şu vakitte anı mektep direktörü hakimden görev aldı. Kışağına kurtardı. Hem bu kullanılan sözlerin yuta sıyrap verdi. Bıdayıp taşıdım. O kuşular. Üzerine altına yaş boğulan oynamasına. Redif. İptaş Stalin'le yuvaltının nindi surfaşıga. Koymayı kendine olmalı. Sizin her birinizge örnek bulurlar İptaş'ı. İkinci günü ağız kutarı yalaptırgan
Radif'nin suratın gaylikka bastırdılar. Orada üstüne zor idi. Onu koydu deyip yazılgan. Әйінді күптән түгел Галиәскәр Камал театры сәхнәсендә премьерасын күрә. Ул Рөстәм Галиуллинның бүгенге көн кадагына суккан «Көзге кайтаваз» пьесасы. Биредә тел, тәрбия мәсьәләләре күтәрелә. Спектакль тәнкыйтьчеләр, журналистлар тарафыннан югары бәягә ия була. Бу пакетта полуфабрикатлар ир йөзеге ашамый ул безне. Пешерсәң, ашыйдыр инде. Шуны әйтергә онытканмын. Байвазда стихандроз. Бурай бер күтәрмәсен. Нәрсә күтәрсен инде ул телефоннан кала. Булам, без киттек. Эшкә соңга калабыз. Кич кайтышлый керербез. Юк, бернинди кирде юк. Ике атна сояк басмыйбыз. Балага психологик яктан авыр булачак. Ярамый алай. Юлым килен дөрес әйтә. Ничек авыр булсын динде ана 7 яшьлек егет бит инде ул. Үзенең әби бабасы белән кала. Әти, без бит алай сөйләшмәдек. Алла. Әти, миңа барыбер. Әти, син үзең сүзне үзеп сөйләшергә кирәк дип өйрәттең. Тыңлап карап торам да буларның монда күренмәүләре хәерлерәк. Беләмсез егетләр сүзе. Язучының балалар өчен гипнозчы малай, 5 икеле, олалар өчен юлларда җил ак иде, васыят китаплары күпләргә таныш. Шулай ул Мәскәүдә дөнья күргән «Одиночество» проза китабы, Тәүфик Айди иҗаты образлар системасы һәм жанр типологиясе монографиясе авторы буларак та билгеле. 2015 елда басылып чыккан Тәүфик Айдинең 4 томлык сайланма әсәрләрен төзүчеләрнең берсе дә ул. Шәхси китапханәсен үзе тәрҗемә иткән китаплар белән дә баета. Ә бүгенге көндә Рөстәм әсәрләр иҗат итүдән тыш җитәкчелек эшендә алып барырга өлгерә. Алимҗан Ибраһимов, Фаяз Исхакый, Туфан Миңнуллиннар, язганнар, депутатлык иткәннәр, газеталар, журналлар бастырганнар. Димәк, без дә алардан калышмаска, замана тизлегенә ияреп, җитез эшләргә, яшәргә тиеш ди язучы. Шуңа да ул барысына да өлгерә. Танылган 101 яшьлек тарихы булган Казан утлары журналының баш мөхәррире һәм үз аудиториясе булган прозаикларның берсе ул. Бүген иде Казан утларын 76 елдан бирле яздырып алалар иде. Әти белән әни өйләнешкән елдан аның һәр саны безнең идә бар. Һәм Казан утлары минем өчен ул хәле бу җитмәслек журнал иде. Кичкенәдән әле укый белә башлаганнан бирле аңламыйча да күп эшен инде мин укый торган идем аны. Һәм бер кайчан да хәтта Казан утлары журналында эшләрмен дигән хыял турында хыялланырга да мөмкин түгел кебек иде. Менә Ходай насыйп иткән, 60 елда мин Казан утлары журналында баш редактор булып эшлим. Әлбәттә безнең Казан утлары татар халкының иң төп әдәби журналы. Мин аны хәтта Татарстан Республикасының да татар халкында бер бренды дип әйтәм. Рөстәм Галиуллин бар эшен дә читкә куйса, гап-гади авыл баласына әйләнә. Әти белән әнисенең төпчек улы, тормыш иптәшенең ире, балаларының әтисе дә бит әле ул. Кызы Камилә инде бала чагыннан зур сәхнәдә җыр белән шөгыльләнә. Татарстан балалар хоры составында чыгышлар ясый. Улы Ирхан карате өлкәсендә уңышлары белән куандырып тора. Горурланмаслыкмы ни? Әби белән бабай тәрбиясен алган оныклар татар булып үсәләр, җәмгыятькә үзләреннән инде сабый чакларыннан өлеш кертәләр. Татар милләтенә хезмәт күрсәтәләр. Язучы туган ягын зурласын, аннан рух язык алсын, аның хакта китаплар язсын. Ә без укучылары матур әдәбият белән ләззәтләнә белик, язучы иҗат иткән дөньяга сәяхәт кылыйк.